Булды, китте. Дәвам итәбез дәресне, иншаллаһ. Безнең монда дәресләр бара иде. Шуның өчен дәвам итәбез. Аллаһ Тәгаләнең барлыгына ышану дигән дәрес бара. Аллаһ Тәгаләнең барлыгына ышану дүрт әйбер күрсәтә. Дүрт нәрсә күрсәтә Аллаһ Тәгалә барлыгына. Беренчесе әйттек шәригать. Беренчесе шәригать. Шәригать дигән сүз ул Аллаһ Тәгаләнең законнары. Монда нәрсә керә? Монда керә Таурат китабы, монда керә Инҗил китабы, монда керә Коръән китабы. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең законы дәлилли Аллаһ Тәгалә турында бар икәненә. Шәригать. Икенчесе, кичә әйткән фитра. Кем әйтә ала, нәрсә ул фитра? Истә калдымы кичә дәрестән? Нәрсә ул фитра? Истә калмадымы? Анда барып җитмәде ич. Барып җитте. Кичә үтте. Бик яхшы таныйсыз. Йоклап утырганда тора. Туган, туганнан ук. Нәрсә? Салынган хис. Салган. Әйе. Фитра бу туганнан ук салынган хис. Бу турында Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Сөйләшмибез. Тавыш. Һәр бала тумыштан ук салынган иман хисе белән туа ди. Ләкин аның әти-әниләре аннан яһүди, насара яки утка табынучы ясыйлар ди. Бу хадисны Бухари китерә. Ягъни фитра дигәндә һәрбер кеше мусульман булып туа. Мусульман. Мусульман. Нәрсә ул мусульман? Бар ислам дигән төшенчә. Бар мусульман. Ислам төшенчәсенең мәгънәсе ничек килә ул? Ислам нигә мәгънә килә? Буйсыну. Буйсыну килә. Әйе. Сезне өйрәтә-өйрәтә үзем дә белә башладым инде. Сез әле һаман да белмисез. Мусульман дигән сүз буйсынучы. Буйсынучы. Ягъни Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи һәр бала туа мусульман булып, иман хисе белән. Аннары гына аны әти-әнисе боза ди. Яки яһүди ясый ди. Яһүди. Яһүди кем дине була бу? Еврей дине була. Яисә насара дине ясый ди. Насара кем була ул? Христиан. Ә, христиан. Өченчесе әйтте, утка табынучы ясый ди. Утка. Табынучы. Ягъни һәр бала туа мусульман булып, Аллаһка ышанган килеш. Аннары аны әти-әнисе яисә Кристога, яисә утка табынучы ясый, яисә яһүди ясый инде. Менә әти-әни бик зур роль уйный балада инде. Ә болай ул мусульман булып туа, бөтен урыс урыс булып туамы ул да, хоть әрмени булып туамы, разница юк, бөтенесе мусульман. Бөтенесе, потому что Аллаһ Тәгалә бөтенесен, бөтен баланы Аллаһ Тәгалә баракка килә, китерә. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, һәр бала тумыштан ук салынган иман хисе белән туа. Аны истә калдырыгыз, иртәгә сорыйм иншалла. Ләкин аны әти-әниләре аннан яһүди ясый, насара ясый, христиан дине инде. Яки утка табыныш ясый ди. Ренат абый истә калгандыр инде. Истә калдымы? Калды. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең барлыгына дәлил булып тора Аллаһ Тәгаләнең законы. Таурат, Инҗил, Коръән дип әйтәбез. Таурат ул урысча Тора дип атала. Инҗил урысча Библия дип атала. Ә Коръән инде Коръән инде атала инде. Ягъни Аллаһ Тәгалә э, дөньяга җибәрде пәйгамбәрләр. Ничә пәйгамбәр җибәрде Аллаһ Тәгалә дөньяга беләсезме? 123. 124 мең. 124 мең илче пәйгамбәр җибәрде. Зурлары алар Коръәндә китерелә. Ничә пәйгамбәр, зур пәйгамбәр? 25. Кайсыларын беләсез? Адәм дип беләбез, име? Нух, Идрис, Сулейман, Ибрагим, Муса пәйгамбәр, Мухаммад саллаллаху алейһи ва сәлләм, Гайсә пәйгамбәр, Нух. Аюб, Аюбны искә яхшы беләсең инде Аюбны. Рахмани-Рахимда өчәү уже. Бу Аллаһның исемнәре. Пәйгамбәр исемнәре түгел. Бу Аллаһның исемнәре. Ә бу пәйгамбәр исемнәре инде. Ягъни Аллаһ Тәгалә дөньяга җибәрде 124 мең, зурлары 25 китерелә инде. Иң беренче пәйгамбәр кем булды? Адәм булды. Соңгысы Мухаммед саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Бөтен пәйгамбәрләр өндәделәр кемгә? Аллаһка. Мәсәлән, кайбер тарихларда өйрәтәләр, то, что ислам дине соңгы, соңгы дин дип. Дөрес түгел. Ислам дине иң беренче дин. Бу Аллаһның дине бит инде. Ничек Аллаһ Тәгаләнең дине соңгы дин булырга мөмкин? Юк. Аллаһ Тәгаләнең дине иң беренче дин. Адәм галәйһиссәлам мусульман булды, Нух пәйгамбәр мусульман булды, Идрис мусульман булды, Гайсә христианнар Гайсәгә табыналар, ул мусульман булды. Ул христиан булмады. Ә кайчан христианство барлыкка килде? Гайсә пәйгамбәр дөньядан киткәннән соң әле. Берничә йөз, йөз ел үткәч. Ялгышмасам, 300 ел үткәч, христиан дине барлыкка килде Гайсә пәйгамбәрдән соң гына әле. Алла, Аллаһ Тәгаләне өчкә бүлделәр. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә башладылар? Аның атасы дип әйтә башладылар. Гайсә пәйгамбәр аның улы дип әйтә башладылар. Җибраил фәрештә Святой Дух әйтә башладылар инде. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең табигатен өчкә бүлделәр инде. Ә ислам дине безне өйрәтә нәрсәгә? Аллаһ Тәгалә бер генә ди. Аллаһ Тәгаләнең улы юк. Менә кул хуала ахад беләбез бит әлеме? Ләм ялид ва ләм юлад ничек тәрҗемә ителә әле ул? Тумады, беркемне тудырмады. Да, тумады һәм тудырмады дигән. Моннан беләбез, то, что Аллаһ Тәгаләнең әти-әнисе юк, Аллаһ Тәгаләнең балалары юк, Аллаһ Тәгаләнең оныклары юк. Аллаһ бабай дип әйтү дә дөрес түгел. Бу зур хата чыга. Аллаһ Тәгалә бабай түгел. Аллаһ Тәгалә озын сакаллы түгел. Аллаһ Тәгалә кеше түгел. Аллаһ Тәгалә урындыкта утырып, теге таяк тотып безгә карап утырмый. Ул Аллаһ Тәгалә андый түгел. Аллаһ Тәгалә ул бик биек зат, Аллаһ Тәгалә и бик зур. Кояшны Аллаһ бар, бар кылды, җирне бар кылды, күкләрне бар кылды. И бөтен күкләр, җиде кат күк Аллаһ Тәгаләнең бер кулына сыя. Безнең кулыбызда гәшиш бөртеге ничек кечкенә, Аллаһ Тәгалә каршында да бөтен галәм шундый кечкенә икән. Так, икенчесе әйттек. Менә беренчесе әйттек. Аллаһ Тәгаләнең барлыгына дәлилли шәригать, Аллаһ Тәгаләнең законы. Монда Таурат китабы инде, Инҗил, Коръән. Инҗил китабы инде Гайсә пәйгамбәргә. Гайсә пәйгамбәргә. Гайсә пәйгамбәр чакырды Аллаһка табынырга. Ул үзенә чакырмады. Коръән инде Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху инде. Бөтенесе бу китаплар Аллаһтан иңгән китаплар. Просто бүгенге көндә Инҗил китабын боздылар. Тауратны боздылар. Инҗил китабында уже Аллаһның сүзләре калды 10 гына процент дип әйтәләр. 90 процент уже кеше сүзләре керде. Иң зур хата керде Библиягә нинди? Аллаһ Тәгаләнең улы Гайсә пәйгамбәр дип атый башладылар. Шуннан бик зур хата ясадылар. Так, өченчесе. Өченчесе Аллаһ Тәгаләнең барлыгына акыл булып тора. Дәлил булып тора. Безнең акыл. Менә хәзер бу яңа тема була инде. Акыл. Ягъни Аллаһ Тәгалә бар кылды нәрсәне? Кояшны, айны, җирне, безне. И без тирә-юньгә карап, нәтиҗәгә киләбез, безнең барлыкка китерүче бар икән, Аллаһ Тәгалә. Ягъни шундый кагыйдә бар, үзеннән үзе әйбер барлыкка килә алмый, аны ясаучы бар. Бу телефонны кемдер ясады, бу стәнне кемдер ясады, бу бинаны кемдер төзде. Ә безне кемне ясады? Безне кем ясады? Безнең акылны кем ясады? Безнең аякларны кем ясады? Кояшны кем ясады? Айны кем ясады? Үзеннән үзе ай барлыкка килә алмый, үзеннән үзе кояш барлыкка килә алмый. Җир барлыкка килә алмый, кеше барлыкка килә алмый. Аны ясаучы бар. Әгәр дә без әйтсәк, үзеннән үзе без барлыкка килдек дип. Үзебезгә карыйк, һәр агъза үз урынында. Аяклар үз урында, колаклар үз урында, күз үз урында. Безнең күзләребез аста түгел бит, өстә бит. Безнең колакларыбыз аста түгел бит, өстә бит. Ни өчен шулай? Чтобы ерак күрергә, ерак, ерак ишетергә. Әгәр дә күзләребез без аста булса, без ничек күрерик? Или колакларыбыз аста булса. Ягъни безнең организм дәлил булып тора, что Аллаһ бар икәнне. Безне барлыкка китерде кем? Аллаһ шундый матур кыяфәттә. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Ва лакад халакна инсана фи" ничәне? Юк, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин кешене ди бар кылдым ди иң күркәм рәвештә ди." Чагыштырып карыйк кешене һәм хайванны. Хайван ашаганда авыз белән каба. Ә кеше ашаганда ничек? Кул белән китерә. Бу дәлил булып тора, то, что Аллаһ Тәгалә безне барлыкка китерде шундый матур рәвештә. Аннары хайван, менә безнең бит инде иң күркәм әгъза баш. Безнең башыбыз өстә. Ә хайванның башы теге тән белән бергә. Бу да дәлил булып тора, то, что безне Аллаһ Тәгалә шундый матур рәвештә барлыкка китерде. Безнең башыбыз самый күркәм әгъза өстә. Уйлап карыйк, әгәр дә аяклар белән кулларны бергә бутаса, мәсәлән. Аяклар урынына кулларны куйсак, без кая хәтле барып җитәр идек? Ерак, ерак барып җитә алмас идек. Шуның өчен менә безнең э, тән дәлил булып тора, безнең барлыкка китерүче бар ул Аллаһ. Менә гомуми кагыйдә бар шундый, һәр бер затның барлыкка китерүчесе була, бер нәрсә дә үзеннән үзе сәбәпсез барлыкка килми. Дүртенчесе, дүртенчесе хис. Безнең ничә төр хис бар? Күз белән карыйбыз, бер. Колак белән ишетәбез, ике, ике. Борын белән сизәбез, өч. Тагын нәрсә? Тел? Тән, дүрт. Бишенчесе нәрсә әле безнең? Килеп чыга. Тән белән, кул белән тотабыз бай, ялгышмасам мин. Ягъни без шушы биш хис белән ярдәмендә Аллаһ Тәгаләне таныйбыз инде. То есть күз белән күрәбез, мәсәлән, карыйбыз, мәсәлән, кояш дип әйтәбез. Кояш, кояшның бар расписаниесе. Менә иртә белән, мәсәлән, иртә иртә белән ничәдә кояш чыга? Монда расписание бармы? 5 9 20 минутта. Ул сәгать 7-дә примерно инде. Сәгать 7-дә дип алсак, кояш бата сәгать 5-тә. Индеме? 17-дә. Һәм ул үзгәреп бара постоянно. Бер елдан соң шул точка кайта. Шулай бит инде. Ана расписаниесе бармы кояшның? Расписание буенча йөрим ул или үзеннән үзе йөрим ул? Расписание, расписание буенча йөри. Бер минутка хоть соңа каламы ул, юкмы? Юк. Юк. Бер минуттан иртәрәк тә чыкмый, соңарак та чыкмый. Бер минут иртәрәк тә батмый, соңарак та батмый. Мәсәлән, э, поездның расписаниесе бар. Кем куйган аңа? Кешеләр язганнар, димме? Куйганнар. Самолетның бар расписаниесе. Кояшның расписаниесен кем куйган микән? Да. Ягъни, әгәр дә без акылны әзрәк селкетсәк, индеме? Нәтиҗәгә киләбез Аллаһ барлыгына, берлегенә. Менә шундый рәвештә безнең ислам динебез өнди Аллаһка ышанырга. Дәлилләргә таянып. Теге сукыр килеш түгел. Менә ничек христианнар сукыр килеш иярәләр. Безнең әти, әби, бабай шул христиан дине тотты, без дә шулай тотабыз дип. Ә без сукыр килеш иярергә тиеш түгел. Безнең акылыбыз бар, акыл белән уйлап, без нәтиҗәгә килергә тиеш, кайсысы иң дөресе икәненә. Менә әйттек, Аллаһ Тәгаләнең барлыгына дәлил булып тора шәригать, икенчесе фитра. Фитра инде ул тумыштан ук салынган хис. Өченчесе акыл, дүртенчесе безнең хис. Шушы нәрсә ярдәмендә без аңлыйбыз Аллаһ Тәгаләнең барлыгына. Безнең вакытыбыз әле күпме? Бар әле. Ягъни Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Хәзер тагын сорау бирәм сезгә. Аллаһ Тәгаләнең барлыгына нәрсә дәлилли? Беренчесе нәрсә дип әйттек? Шәригать. Икенчесе фитра. Фитра нәрсә була инде ул? Әйе, тумыштан салынган. Сиңа 5 куям, 5-не бөтенегезгә бүләм. Өченчесе Әйе, акыл. Әлхәмдүлилләһ. Дүртенчесе хис. Истә калдымы? Менә шушы дүрт нәрсә ярдәмендә без Аллаһ Тәгаләнең барлыгына ышанабыз. Хәзер бераз шөкер темасына кереп чыгабыз, иншалла. Шөкер буенча. Вашкуру ниматаллахи Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгалә биргән нимәтләргә шөкер итегез ди. Аллаһ Тәгалә безгә бирде нимәтләр. Нинди нимәтләр бар бездә? Күз күрәме? Күрә. Күз нимәте. Колак ишетә. Колак ишетә. Кул һәм башка. Ягъни, әгәр дә санасак, безнең калькулятор җитми дигән. Калькулятор җитми. Да. Даже үзебезнең организмга карасак, бер хәзрәт әйтмешли, ул автоматика көйләнгән. То есть без ашыйбыз, эчәбез, ул үзе үзенең урынын таба, кая барырга. Яндары үзенең урыны белән чыгып китә. Бер хәзрәт әйтмешли, представь, мәсәлән, Урындык бар монда? Бездә юк, син бирсәң, син бирсәң, син бирсәң генә. Әй, мин бирәм, чал. Вакыт бетте. Син бирсәң. Ягъни Аллаһ Тәгалә безгә күзләр бирде. Күз буенча бер хадис килә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, элекке заманда бер кеше яшәгән 500 ел, ел инде. 500 ел буе Аллаһка табынган. И шушы кешегә Аллаһ Тәгалә куша кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә аңар әйтә, минем рәхмәтем белән иҗмакка кер ди. Теге кеше әйтә икән, юк, рәхмәтем белән түгел ди, минем шушы изге гамәлләр белән керт дип әйтә. Ярар, үлчәүгә куялар аның гамәлләрен 500 ел бит инде ул әз түгел. Менә 500 ел Аллаһка гыйбадәт кылган. Без ничә елга әле гыйбадәт кылабыз микән? Әле 50 ел да юк бугай. Ә ул 500 ел гыйбадәт кылган Аллаһка. Аллаһ Тәгалә куша үлчәүгә куярга аның бер күзен, күзнең даже күрүен, бер карашын бугай. Икенче якка куя шушы 500 ел гыйбадәтен. Бер күз баса. Без 500 ел буе Аллаһка табынсак та, бер күз өчен без Аллаһка түләп бетерә алмыйбыз. Менә күпме нимәт бар менә шушы күздә. Ә кайчан без шушы күзнең кадерен белә башлыйбыз? Кайчан күзләр күрми башлый? Кайчан колагы ишетми башлый? Кайчан аяклар йөрми башлый? Кайчан куллар тотмый башлый? Шуннан соң гына кадерен белә башлыйбыз. Без әйтәбез инде, күз күрергә тиеш, колак ишетергә тиеш, аяклар йөрергә тиеш. Тиеш микән? На самом деле, Аллаһ Тәгалә безгә менә шундый зур нимәтләр бирде. Без на самом деле Аллаһ Тәгаләгә шөкерләр итәбез микән шушы нимәтләргә? Кызганычка каршы бик әз кеше Аллаһ Тәгаләгә шөкер итә ди Аллаһ Тәгалә Коръәндә. Вашкурули ва ла такфурун Аллаһ Тәгалә әйтә, шөкер итегез миңа ди, миңа көферлек кылмагыз ди. Ва лакад халакнал инсана мин сулалатин мин тин. Нәрсәдә без кешене бар кылдык ди, балчыктан ди. Балчык. Мин еще истәем, кечкенә вакытта мәктәптә укыганда бер вакыт кайттым да, әнигә әйтәм, без бит маймылдан дип әйтәм ди. Потому что мәктәптә өйрәтәләр. Әни әйтә, юк, балчыктан ди. Әйтәм, ничек балчыктан? Безнең бит мәктәптә сөйләр теге маймылдан дип. Моны кем кемгә ышанасың, укытучыгамы или әнигәме дим. Конечно, укытучыга ышанасың, ул бит инде сиңа теге научный нәрсәләр китерә бит инде сиңа. Микрофон чүп Аннары, на самом деле, ул ялган оказался. Теге кеше маймылдан дип. Если кеше маймылдан, а маймыл нәрсәдән алайса? Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, иң беренче кешене ди, балчыктан бар кылдым ди. Кеше рәвешенә кертеп, җан өреп, кеше ясады инде Аллаһ Тәгалә. Болай караганда ничек моңа ышанырга була? Ничек инде кеше балчыктан? Без бит инде тән бар, индеме? То есть Аллаһ Тәгаләнең көче, кодрәте бөтен әйбергә җитә. Коръәндә Ясин сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, бул дип әйтә, шушы әйбер сразу барлыкка килә. Ну менә, мәсәлән, дәлил булып тора безнең су. То есть су превращаться итә нәрсәгә парга, су превращаться итә нәрсәгә бозга, карга, мәсәлән, инеме? Аллаһ Тәгаләнең кодрәте җитмимени безнең балчыктан ясап, безнең кеше ясарга инде. Если судан теге пар ясый, судан боз ясый. Ә безнең бер нәрсәсе юк, балчыктан безне бар кылды да, җан өрде дә, все шунда бар кылды. Иң беренче кешенең буе Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, 60 терсәк булды ди. 60 терсәк ул 30 метр. Менә безнең манара 29 метр. Менә манара кебек беренче кеше булган инде зур шундый. Аннары постепенно Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Адәмнән алып Мухаммадка хәтле постепенно кеше кечкенәйде, кечкенәйде, кечкенәйде. И метр 50, метр 70, максимум 2 метр булды инде шуннан. Балчыктан. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, Сумма җагалнаху нутфатан фи карарин макин. Беренче кеше балчыктан, аннары аның кабыргасыннан барка китерә Хаваны, хатын-кызны. И шушы ике кешедән Аллаһ Тәгалә әйтә, дөньяга кешеләрне чәчте дип, чәчтем дип әйтә инде. И Аллаһ Тәгалә әйтә, безне уже ничек бар кыла? Ана карнында сезне бер тамчы итеп урнаштырам ди. Бер тамчы итеп. Ана чине. Коръәндә аят бар шундый. Сумма халакна нутфата алакатан. Ягъни беренче то есть безнең беренче стадия була, безнең тамчы булабыз без. Икенче стадия оешкан кан дип килә. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, икенче стадия. Фахалакна алакатан мудгатан. Аннары шушы оешкан каннан ит кисәге, ит дип килә. Бу Коръән аят килә. Аннары алмудгатан гидоман. Аннары скелет ясыйм ди, скелет. Сөякләр ясыйм ди. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, Ләхмән, аннары шушы скелетка ит киертәм ди, ит. Ит ясыйм ди. Сумма аншәнаху халкан ахар. Икенче төрле халык иттек аннары ди. Ягъни аннары уже кеше рәвешенә кертә. Кеше рәвеше. Менә алты әйбер ана карында Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә. Иң беренчесе балчык дип килә, иң беренче кеше. Аннары уже безне һәрбер кешене бу дөньяда тамчы, оешкан кан, ит кисәге, аннары скелет, скелетка ит киертә, аннары кеше рәвешенә кертә. И менә бу өч үткәч, өч нәрсә. Да, монда җан керә. Җан. 40 көн. Менә монда 40 көн, монда 40 көн, монда 40 көн. Бөтенесе бергә 120 көн. 120 көннән соң уже Аллаһ Тәгалә фәрештәне җибәрә, фәрештәне фәрештә җан өрә и бала селкенә башлый. То есть вопрос, а каян ничек анда барлыкка ничек кергән анда бала вообще? Ничек? Это просто удивительно. Могҗиза түгелме бу? Бу зур могҗиза. Теге мин сезгә сөйләдем бит инде, тагын сөйлим, может кемдер ишетмәгәндер теге. Бер хәзрәт араб сөйли инде бу. Бер семьяда җиде бала булган икән. Бер араб семьясында инде. Иң олысында 12 яшьлек, иң кечкенәсенә 4 яшьлек кыз. И бу 8 балага узгач, моның хатыны инде Бөтен балалар уйлый башлады, ничек бала чыгар микән, ди. Ә 4 яшь, яшьлек бала әйтте, чыгуын понятно ничек чыга, ничек анда керде, мне говорит, непонятно, ди. То есть ана кешесе сизә башлый, анда уже бала селкенә башлый. То есть Аллаһ Тәгалә әйтә, мәет ди, мәеттән терелтәм ди. Без мәет булдык, и мәеттән безне тере илтте. Аннары Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, тагын сезне үтерәм ди, мәет буласыз ди. Ягъни кеше үлә. Үлгәннән соң тагын сезне терелтәм ди. То есть Аллаһ Тәгалә безне терелтүгә дәлилләр бик күп. Беренчедән без мәет булдык, Алла аннары безне терелтте. Аннары Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, яз көне җитә ди. Менә хәзер кыш көне бөтенесе үлгән. Яз җитә ди, Аллаһ Тәгалә яңгыр җибәрә ди. Яңгыр җибәргәч, бөртә башлый ди, астан ди, теге, и бөтенесе үсә башлый ди. Бу да дәлил булып тора, то, что үлгәннән соң Аллаһ Тәгалә уже яз көне терелтә бөтен әйберне. И шулай кыямәт көндә дә безне үлгәннән соң терелтәчәк ди. Ни өчен кеше Аллаһка ышану, ышанып бетми, э, теге шикләнә? Моның төп сәбәбе гыйлем булмау сәбәпле. Дөрес гыйлеме юк. Коръән буенча гыйлеме юк, Пәйгамбәр саллаллаһу хадисләре буенча гыйлеме юк. Гыйлем алган саен Аллаһка ышану арта. Гыйлем түбән булган саен ышану кими. Шуның өчен чакырабыз бит инде мәчеткә килегез, гыйлем алыгыз, гыйлем алыгыз дип инде. Теге апалар уже монда уже почти профессорлар булды инде. Э, ничә ел уже? 14 ел йөриләр инде. Ә иратлар әле бер елда йөргәне юк. Хәйтә бер генә ел йөргәне бар бугай Айнурның. Бер ел булды. Анда Ничә минутта бүген? 57. Безнең уже вакыт. 57. Ага. Субханак ва бихамдик. Әшһәду ә ла илаһа астагфирука ва атубу илейк. Ягъни менә шундый рәвештә Аллаһ та безне баракка китерә, безне безгә җан бирә. Җан җиңел генә керә дип килә э, э, теге кешегә, ана карынында. Әмма безнең җаныбыз чыга, чыга, чыкканда җиңел чыкмый дип даже килә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху үлгән вакытында авыр авырлык кичергән. Авырлык кичергән. Ну, төрле кеше төрлечә инде. Җиңел үләме, авыр үләме? Бу да бик дәлил булып тормый. Ул изге булдымы или начар булдымы, ул да дәлил бик булып тормый. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху иң изге кеше иде. Әмма үлгәндә бик авыр үлде. Үлгәндә инде. Но җан чыкканнан соң ул вакытта уже кеше икегә бүленә. Либо рәхәткә китә кеше, либо газапка китә кеше инде. Булды шул.